أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Инде Аллаһының рәхмәте иртәгә Гарәфә көн була. Аллаһ Субхану ва Тәгалә насыйп итсә, исән сау булсак. Гарәфә димәк, ягъни шушы хаҗиларның Арафат тавында басып торган вакытлары күздә тотыла хаҗ вакытында, ләкин инде бездә безнең халыкларда бигрәк тә һәрбер бәйрәмнең алдыннан булган көн алдагы көне Гарәфә дип атала, Гарәфә дип атала, ягъни бу ураза гаете алдыннан буламы яки инде Корбан гаете алдыннан буламы, Гарәфә, ягъни алдагы бәйрәмнән алдагы көн дип тә билгеләнә. Гарәфәнең, бигрәк тә бу Гарәфәнең, ягъни Корбан аенда Гарәфәт тавында тору мәсьәләсендәге булган шушы бер олы бер гамәлнең, әлбәттә, бик кыйммәтле яклары бик күп. Бик олы дәрәҗәдәге кыйммәткә лаеклы. Чөнки бу хаҗиларның хаҗларының кабул ителүе шушы Гарәфәдән башлап Гарәфәгә эләктисә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйткән әнә, кем Гарәфәгә чыгып өлгердисә, аның хаҗы кабул булды диде. Иң беренче хаҗның фарызының беренчесе ул да булса Гарәфәдә тору, көннәр буе шунда дога кылып тору. Аллаһ Субхана Тәгаләгә мөрәҗәгать итү, мөнәҗәт кылу, ягъни ялвару. Без дә биредә шулай ук Аллаһ Тәгаләгә бер туктаусыз ялварабыз. Удгуни астаҗиб лакум ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Сез миңа дога кылыгыз, мин сезне җавапсыз калдырмам ди. Билгеләнгән вакытлар белән, билгеләнгән урыннарда дога кылган вакытта ихласлык булырга тиешлек ди. Ихлас булмаса, әлбәттә, дога да кабул булмас, кылган гамәлләрегез дә кабул булмас, ди. Шуңа күрә ул да булса, әнә, әд-дину нәсиха ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи дин ул бер нәсихәт, нәсихәт дигән төшенчәсе турыдан-туры тәрҗемә итсәк, үгет нәсихәткә туры килә дә, ләкин бу очракта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи дин ул ихласлык дигәнне белгертә. Ислам дине ихласлык. Ихластан дога кылсаң, Гарәфә көнне дога кыласыңмы син, Гает көнне дога кыласыңмы, башка төрле көннәрдә дога кыласыңмы, ихласлык булсын. Ихласлык анардан алда килә. Ягъни дога кылганнан алда берникадәр вакыт ихласлыкны булдырырга кирәк. Шушы вакытта гына ихластан җылый-җылый дога кылу дигән сүз түгел, ягъни син анарча Күпме пычраклык эшләп йөрисең дә, кимчелекләр белән йөрисең дә, күрәләтәй Аллаһы Тәгаләнең шушканыннан баш тартасың, күрәләтәй Аллаһ Субхана Тәгаләнең кушканына омтылмыйсың да, һәм дога кылганда гына җылап утырган буласың да, мәсәлән, андый ихласлык түгел, ихласлык гомумән бертуктаусыз булырга тиеш. Аллаһы Тәгаләнең кушканына, Аллаһы Тәгаләнең тыйганына ихласлык белән омтылырга тиешбез. Тыйганыннан ихластан тыелырга тиеш. Кушканына ихластан омтылырга тиешбез. Намаз буламы ул, хаҗ буламы, ураза буламы, дога кылу буламы, Коръән уку буламы? Әнә бит Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Аллаһ субхана тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу ни өчен шуның кадәр җылый-җылый ди, Өмми Гайшә әйтә, берсендә сәҗдәгә китте, җылый-җылый шушы сәҗдәдәге булган урыны җүешләнеп бетте ди. Шуның кадәр җылады ди. Ни өчен шуның кадәр җылыйсың дигәч, Коръәннең аятен китерә. Ва тадхакуна кәсиран ва ла табкун. Бик күп көләсез, ник җыламыйсыз ди. Шуңа күрә инде җылагыз ди, ихласлык булсын өчен җылау кирәк ди. Күңелең тулып ниндидер нәрсә исеңә төшеп кенә түгел, дөньяда кемдер сине рәнҗеткән иске исеңә төшеп кенә түгел, яки ниндидер шушы бер дулкын кебек күңелдә күтәрелеп китте дә бер җылап алдың да, аннан соң чыгып берәрсенең маңгаена суктың түгел. Юк. Бер туктаусыз ничек җыламыйсың? Аллаһ Субхана Тәгалә каршына басасың бар. Бу дөньяда да, мәсәлән, сорыйсың бар. Әнә, әгәр дә син ихластан күңелең тулып китеп Аллаһ Субхана Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп сорый алмыйсың икән, әгәр дә синең күңелеңдә шушы тутырып күзеңнән яшьләрне чытырдаттырып агыт, агызмый икән, ихласлыгыңның, әлбәттә, ким, кимчелекле икәнлегеңне бел ди. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер туктаусыз җылады. Әнә хәтта шундый мөнәҗәтләр дә бар. Көлмә, көлмә, җыла күңел ди. Шуның кебек Әбү Бәкер Сиддыйк бертуктаусыз җылаучы булды, ди. Гомәр ибн Хаттаб, Госман ибн Гаффан, Гали әл-Мортада, болар инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе күрсәтеп, ишарә итеп, күрсәтеп калдырган, менә болар минем миннән соң килә торган хәлифләрем, хәлифәләрем, болар инде минем кебек булачак. Хәлифә дигән сүз Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кебек үк дигән бит инде. Анарга охшаш дигән сүз, аның юлын дәвам итә дигән сүз, аның кебек үк шушы тормышын алып бара, динне алып бара дигән сүз. Ягъни шулай күрсәтеп калдыра. Алар да җыладылар. Алар да бер туктаусыз җылауда иде. Гомәр ибн Хаттаб нинди усал, нинди шу гайрәтле кеше. Ул да җылап утырадыр. Шулай ук инде Хәзрәти Гали дә, Госман радиаллаһу тәгалә. Һәрберсе, һәрберсе дә шулай ук ихласлык булдылар. Ихласлык, әлбәттә, бер туктаусыз җылап йөрү дигән сүз түгел. Гыйбадәттә, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать иткәндә, Аллаһ Тәгаләне уйлаган вакытта, Коръән укыган вакытта, әлбәттә, күңел тулырга, ташып чыгарга тиеш. Бүгенге көндә, мәсәлән, безнең менә бөтен кешеләр теге, бөтенесе дингә җабыша бит инде. Башка нәрсә дә булдыра алмый. Карыйсың, ул ниндидер бер белемдә э, теге белем белән дөньяви бер белем алып, ниндидер бер инженер булыпмы, ниндидер бер нәрсә булыпмы эшли алмый. Ләкин дингә килеп җабыша, Коръән аятлары турында фикер йөртә, хәдисләр турында фикер йөртә. Тормышында тормышын алып бара алмый ул үзе. Ботинкасын чистарта белми әле дә, рәтләп тә. Коръәннең аятенә тыгыла, хәдисләргә тыгыла. Мин шулайрак фикерлим, ди, мин шулайлак беләм, ди. Һәм инде төрле-төрле аятләрне китерә, шушы ук ниләрне дә, ихласлык мәсьәләсен дә, гамәл кылу мәсьәләсен дә, хәрам, хәләл турында да сөйли, ләкин үзенең бөтен шушы йөргәне дөньядан ниндидер бер урын алу, яки сөйләүче булып, вәгазьче булып урын ала ул анда. Яки кешеләргә мин дин җиткерүче дип урын алырга тырыша, яки инде ниндидер минеке дөрес дип, бөтенесе дөньяга бәйле. Шуңа күрә җыла, җыла, көлмә, көлмә, җыла күңел ди. Алла дип җыла ди. Алла Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп җыла. Коръән укыйсың да син, Коръәнне укыйсың да шуның кадәр Коръәннән шул кадәр мәгълүмат аласың ки, Аллаһ Тәгаләнең куркыныч газаплары турында укыйсың. Аллаһ Тәгаләнең әнә син аның хөрмәтлесе булсаң, җәннәтләре турында укыйсың. Аллаһ Тәгаләнең гаси булган шушы мәхлуклары, кавымнар Аллаһ Тәгаләгә тискәрләнгәнгә күрә Аллаһ Тәгалә ничек газапка тартканын укыйсың да. Нитәк ки бераз гына күңел тетрәнми, нитәк ки күңелдә бераз кылт итеп кенә дә куймый. Әлбәттә, шушыны сорый. Әд-дину насиха, ягъни ихласлык, бер-береңә карата ихласлык. Кемгә карата ихласлык ди? Шул хәдистә әйтә, Аллаһ Тәгаләгә карата. Икенчесе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи карата ихласлык. Өченчесе, әнә, араларыгыздан сайланып куелган җитәкчеләрегезгә карата ихласлык. Өченчесе, дүртенчесе, бөтен мөэмин мөселманнарга карата ихласлык. Мөэмин мөселманнарга карата ихласлык дигән сүз, аларга карата йомшаклык, күңел йомшаклыгы, аларга үзеңә ничек караган кебек, аларга карау. Лән туъмину әхәдүкүм хәттә тухиббу ли әхихи ма тухиббу ли нәфсихи. Арагыздан берсе сезнең иман китергән булып саналмассыз, үзегезгә теләгән яхшылыкны кардәшеңә теләмичә торып. Үзеңә карата син ничек, үзеңне ничек кадерлисең, аны да кадерли бел. Менә ихласлык ничек була. Ә намазда Субханакаллаһумма ва бихамдики ва табар ва бихамдика ва табарак исмука ва тааля җаддука ва ла илаһа гайрук сәнә догасы. Нәрсә белән башлыйбыз? Аллаһ әкбәр дибез дә Субханакаллаһумма. Бөтен эчтән гөжелдәп килеп чыга торган Я Раббым, син бөтен нәрсәдән пак. Бөтен нәрсәдән чиста. Сиңа беркем нинди генә телләр тидерсәләр дә, ничек кенә сине мыскыл итәргә теләсәләр дә, беркемнең дә көч-кодрәте, куәте җитми сиңа ниндидер зарар китерергә. Син паксың. Сиңа бернинди нәрсә дә, бернинди начар, бернинди тузан бөртеге кадәрлек тә, кадәрлек тә бернинди начар фикер дә тидереп булмый. Вә бихәмдикә, дәвамлы һәрдаим сиңа хәмдү сәнә, я Раббым. Син безне бу дөньяга китердең, Аллага шөкер, адәм баласы буларак китердең, хайван түгел. Аллага шөкер, өммәти Мөхәммәдтән китердең, мөэмин мөселман буларак. Бака ашап ятыр идең, әгәр дә өммәти Мөхәммәдтән булмасаң. Корт ашап йөрер идең җирдән казып. Эт ашап йөрер идең, Алла сакласын, дуңгыз ашап йөрер идең. Алла Субхана Тәгалә тыйган нәрсәләрен, әгәр дә сине мөэмин мөселман иттереп яратмаган булса, Дәвамлы зинада булган булыр идең, дәвамлы кабахәтлектә булыр идең. Аллага шөкер, дәвамлы угрылыкта булыр идең. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә мөэмин мөселман иттереп яраткан. Шушыларны фикерләп, шушыларны уйлап җыларлык түгелме, ихласлык китерү, бихәмдикә, бер туктаусыз Аллаһ Тәгаләгә хәмде сәнә әйтерлек түгелме? Күпме ризык бирә. Ризык турында уйламыйбыз да бит бүген. Аллага шөкер, зарланабыз, ә уйламыйбыз да бит. Туйганчы ашыйбыз, рәхәтләнеп йоклыйбыз. Шуңа элеккеге фотографияләрне карасагыз, теге крестьяннар турында булган фотографияләр бар, интернет тулы хәзер. Йоклый торган урыннарын карасагыз. Авылда. Менә бер гаилә тиф белән авырып ята, аларны белергә врачлар җибәрдек дигән бер шушындый фотографияләр, берничә фотография бар. Шушында фотографиядә сәке яки сәндерә, сәндерә өскә, сәке аста була. Шушында салам ыргыткан, салам өстендә ята кеше. Авырып ята торган кеше саламда, түшәк юк, мендәр юк, салам, бакырлык, җир идән. Ут юк, башка нәрсәләр юк. Шөкрана кылырлык түгелмени? Шушыны бихәмдикә дип, Аллаһумма хәмде сәнә сиңа дип җыларлык түгелмени? Ва табарака исмука. Синең исемең генә иң югары, Аллаһ дигән сүз генә югары. Ва табарака исмука. Синең исемең, 99 исемең, мең дә бер сыйфатларың, фигъли исемнәрең, бөтенесе, бөтенесе иң югары дәрәҗәдә. Ва ла илаһа гайрук. Бер нәрсә дә табынырлык дәрәҗәдә бер нәрсә юк дип башлыйбыз намазыбызны. Шушыны уйлап, фикерләп, теге быдыр-быдыр-быдыр гына әйттереп намаз уку түгел, шушыларның һәрберсен төшенеп, Аллаһу әкбәр дигәннән соң Субханак Аллаһумма ва бихамдика ва табарак исмука ва тааля җаддука ва ла илаһа гайрук. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Сыенам мин Аллаһы Тәгаләнең канат астына шайтаннан. Бисмиллаһир рахманир рахим. Бер туктаусыз Аллаһы Тәгаләнең исеме генә минем күңелемдә. Хәмдү сәнә. Син рәхмәтлесең, син мәрхәмәтлесең, син дин көненең хуҗасысың, синнән генә ярдәм сорыйм, сиңа гына гыйбадәт кылам, я Раббым, адаштырма, саташтырма, сиратул мөстәкыймдә булдыр. Шушыны сорыйбыз. Һәм инде үзебезнең әнә адәм баласы икәнлегебезне күрсәтәбез. Кыям, рокуг, сәҗдә. Аллаһ Тәгалә каршында кол икәнлегебезне күрсәтәбез. Ихласлык. Аннан соң инде менә шуннан чыгып Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез. Догаларыбыз да ихластан була. Шушында ихласлыгыбызны тапсак. Шушында көн бер-беребезгә карата күркәм булсак, мөэмин мөселманнарга карата күркәм булсак, шушы динне дөньяда бер урын яулап алыр өчен кулланмасак, Аллаһы Тәгалә каршында Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылып, Аллаһы Тәгалә дип, Алла дигән сүздән шашынып үлер дәрәҗәгә җитәрлек дәрәҗәдәге хис тоер өчен шулай. Аллаһ бит ул. Ул мондый сүз генә түгел, Аллаһ. Аллаһ Субхана Тәгаләнең сүзен үлгән вакытта да олы галимнәр Аллаһ дип кычкырып үлеп китәләр бу дөньяда Аллаһ сүзеннән. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә ихласлыкны арттырсын, һәрберебездә дә догаларыбызны кабул кылсын, Гарәфә көннәренең догаларын кабул кылсын. Башка гает көннәрендәге догаларыбызны кабул кылсын, намаздан соң кылган догаларыбызны кабул кылсын, я Раббым. Һәрберебезгә дә хәер-ихсан насыйп итеп, Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһ.